Біз туры эфирда эшлибез, барыгызга да хәерле матур көн теләп дәвам итәбез. Бүгінгі тұрмышны телефон һәм социаль шелтәрләрдән башка күз алдына да китерү кыен. Иртән торып күзне ачуга ук гаджетларга тотынабыз. Шулар тәсирендә блогер дигән яңа төшенчә дә барлыкка килде. Блогер.татар республика күләм блогерлар бәйгесе нәтиҗәсендә 60 меңнән артык һөнәри татар блогерлары барлыгы ачыкланды. Күпне түгел шундый ук юнәлештә төгәлрәге видеоролик төшерүчеләр өчен яңа тәэсир бәйгесе башланып китте. Аны Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән matbugat.ru порталы тәкъдим итте. Бүген бездә кунакта татар видеороликлары бәйгесенең төп оештыручысы, танылган блогерчы Данил Сәфәров. Ләкин әңгәмә алдыннан бәйгегә багышланган видеороликны карап китик әле. Сәлам достым. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм matbugat.ru сайты сине өр-яңа бәйгедә катнашырга чакыра. Тәэсир татар видеороликлары бәйгесе. Татар телендә кызыклы видео төшер һәм җиңүче бул. Профессионал видео өчен 70 мең сум, 1 бүләк. Хәвәскәр видео өчен 10 мең сумнан 3 бүләк. Барлык шартлар бәйге.татар сайтында. Онытма, син дә җиңә аласың. Тәэсир. Әйткәнемчә, Данил Сәфәров студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Данил? Исәнмесез. Менә без видеороликны карап киттек, шушы әлеге бәйгегә багышланган. Үзегез оештыручы буларак менә бу видеороликка нинди бәя бирер идегез? Видеороликка бәйгегә кагылышлы барысы ачылып беткән менә биредә. Минем үземнең бәя ул инде бик субъектив булыр. Мөгаен аны тамашачылар ул бәяне бирсә уңышлырак булыр. Без теләдек инде әлеге бәйгенең ролигын эшләргә кызыклырак итеп, яшьләрчәрәк итеп, динамикалы итеп, никадәр дәрәҗәдә бу барып чыкты, үзегез күрерсез, һәм дә яңарак йөзләр белән. Чөнки менә роликлар төшерә башласалар, гел үк шул ук бер артистлар була, алар әлбәттә профессионаллар, алар хөрмәткә лаек артистлар, әмма дә ләкин яңарак йөз, яңарак кешене табу авыр бүгенге көндә. Татар роликлар төшерим дисәң, һәм без менә Фаяз исемле егетебезне таптык, һәм шундый ролик төшердек әле. Ролик форматының үзенең кагыйдәләре дә бар бит инде, һәм алар безгә билгеле әлбәттә. Ә менә нәтиҗә ясаганда килгән менә шушы эшләргә кайсы критерийларга нигезләнеп бәя бирәчәксез? Гомумән иҗатта кагыйдә дигәндә ул шулай бара, минем күзәтүләрем буенча инде башта ниндидер кагыйдәләр була, аннары шул кагыйдәләрне бузу модага керә иҗатта, аннары шул бузу туйдыра да яңа кагыйдәләр барлыкка килә. Иҗат бит инде ул шундай бер. Инде критерийларга килгәндә безнең бәйгедә айрым ниндидер тематика буенча ниндидер чикләүләр юк, тематика ирекле, һәм дә иң мөһиме ул ролик игътибарга лаек булсын, кызыклы булсын, гыйбрәтле булсын, тәрбияви булсын, һәм дә әлбәттә ниндидер монтаж, анда ут куелышы, титрлар, бизәкләр, алар да исәпкә алыначак. Ә жюри әгъзалары кем булачак? Кем бәя бирәчәк? Бу роликларга 5 кешедән торган жюри составы бәя бирәчәк. Алар үз эшләренең осталары, дип әйтик, татар өлкәсендә роликлар эшләү белән шөгыльләнүче кешеләр. Ә озынлыгы видеороликларның шикләнүе бармы, монда юкмы? Озынлыгы 5 минут белән шикләнгән роликлар, әмма дә ләкин мин уйлап торам, бәлки киләчәктә нигезләмәгә, төзәтмәгә кертеп 10 минут дип эшләтергә дә бәлки. Чөнки менә килгән эшләр арасында әйтик анда 6-7 минутлык бик шәп роликлар бар иде. Ә шулай да менә темалары кайсы юнәлешкә күбрәк килгән видеороликлар арасында? Килгән видеороликлар арасында бар безнең шактый гына менә май аенда үткәрелгәч 9 майга багышланган роликлар бар, үзләренең якын кешеләренә багышланган роликлар бар, авыл темасына багышланган, тел темасына, ата белән бала мөнәсәбәтләре темасына, көндәлек тормышта нинди темалар бар, барысы да роликларда чагыла. Акчалата премиялар да булачак, шулай бит, ә менә бу акча фондын кем билгели, кем туплый? Бу бәйге безнең оештырыла matbugat.ru порталы тарафыннан, әмма дә ләкин Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясының финанс ярдәме белән. Аларның финанс ярдәме белән без моны башкара алабыз. Һәм менә безнең профессиональ видеолар өчен 70 мең сум приз каралган, һәм хәвәскәр видеолар өчен 3 бүләк 10 мең сум. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, бу бәйгенең җиңүчеләрен без ай сайын билгеләйбез, һәм бу ел ахырына кадәр ай сайын бүләкләү булачак.
Беренче бүләкләү кайчан була? Беренче бүләкләү Алла бирсә була. Менә безнең май айы буенча булды әлеге бәйге. Беренчесе һәм дә без 5 июньгә кадәр игълан итәргә тиешбез җиңүчеләрне. Һәм менә 5 июньдә җиңүчеләрне Алла бирсә бүләклибез. Әмма инде телевизор караучылар арасында менә мин катнаша алмый калдым диючеләр булса, әле менә хәзер 1 июньнән тагын старт алабыз. Алла бирсә 1 июньнән 20 июньгә кадәр эшләр кабул ителә. Тагын җиңүче була аласыз. Күбрәк авыл кешеләре катнашамы, я инде исә шәһәрдә яшәүчеләрме? Тикшереп караганыгыз юкмы? Тегеләр дә, булар да бар, кайсылар күбрәк дип әйтә алмыйм. Һәм әмма шунысы шатландыра, әле Татарстаннан читтә татарлар да катнашты. Шунысы шатландыра, Новокузнецк шәһәреннән бар иде, Ижевск, Ижаудан, хәтта Казахстаннан катнашучылар да бар. Менә безнең максатыбыз да шул, шатландырган факт та шул. Күбрәк катнашсыннар чит төбәкләрдән дә. Димәк, менә бу ниятегезнең шушы бер өлеше, шулай ук инде талантлы кешеләрне эзләп табу түгел, шулай географияны да киңәйтеп җибәрү булып чыга. Географияны киңәйтеп җибәрү һәм менә безнең инде оештыручы буларак максатыбыз андагы кешеләргә бу мәгълүматны алып барып җиткерү. Менә шундый бәйге бар. Сез бу бәйге өчен эшли аласыз роликларны, яки инде үзегезнең ниндидер үзегезнең шаралар өчен эшләгән роликларыгыз белән бу бәйгедә дә катнашып та ота аласыз. Без уйламыйбыз, мәсәлән, безнең бәйге өчен генә ролик төшерүләр дип тә. Мәсәлән, сез төшердегез, үзегезнең ниндидер максатларда нинди шара булырга мөмкин иде, яки ниндидер оешмагыз өчен төшердегез. Һәм дә шул ролик белән өстәмә рәвештә әле ота да аласыз. Бу ниндидер бер татар роликлары өчен, татар контенты өчен бер мотивацион элемент булып бара дип уйлыйм мин. Менә бит кызык, бәлки мәсәлән рус телендә эшләүчеләр дә яки башка телләрдә эшләүчеләр дә катнашырга теләк белдерерләр. Татар теленә тәрҗемә итеп, андый кешеләргә мөмкинлекләр бирәсезме? Әгәр алар татар теленә тәрҗемә итеп эшләсәләр, бу инде татар ролиги булып чыга. Нигезләмә нигезендә андыйлар катнаша ала. Һәм дә безнең нигезләмәдә тагын бер пункт бар. Ул да булса, рус телле роликларда катнаша ала, әгәр дә алар татарлар яки татар теле турында төшерелгән булса. Менә мәсәлән Новокузнецкидан җибәргән роликлар, алар нәкъ менә татарлар турында, әмма рус телендә алар катнаша ала. Сез менә җитәкчелек иткән матбугат.ру сайты иң популяр сайтларының берсе, һәм сез еш кына төрле чыннан да бәйгеләр оештырып җибәрәсез. Менә шуны кирип караган идем, интернет аша бер-береңне эзләп табуга юнәлтелгән танышу кавышу бүлеге иң популяр дип санала икән сездә, иң күп запрос, иң күп сорау шунда икән. Менә шушы юнәлешкә дә төбәп ниндидер берәр бәйге оештырырга ниятегез юкмы? Монда инде белмим бәйге формасына ничегрәк моны туры китерергә, мәшиннән дә матбугат.ру сайтында танышу кавышу бүлеге бар. Һәм дә мин үзем дә беләм, аның аша әлеге ресурс аша танышкан кешеләрне, һәм дә менә 3 бала инде туган безнең сайт аша танышкан кешеләрнең андый очраклар да бар, без аны язган идек тә. Монда да зур ниндидер бүләк әҗер булырга мөмкинме инде. Монда ниндидер теге сайтлар турында бит сөйләшкәндә без ниндидер монетизация дибез, трафик дибез, ниндидер шундый сүзләр кулланабыз. Монда менә сайт аша танышкан бер гаилә һәм 3 бала җавап йөри. Менә иң зур бүләк. Сезнең белән бер интервьюда менә булай мондый сүзләр укыган идем. Бүгенге көн медиа шулай нигезләнгән дип әйтәсез, бер мичкә бал яңалык түгел, бер кашык дегет яңалык булып санала дигән. Бу бер караганда кызык та, икенче яктан караганда кызганыч та. Кызык та, кызганыч та, шуннан да менә мәсәлән аны күпер төзелү белән әйткәннәре бар. Менә мәсәлән күпер төзиләр, ул кызык яңалык түгел. Күпер җимерелсә, менә ул кызык яңалык. Менә кызык дигән сүз монда теге кызык дип саныйлар инде, шуннан да. Кызганычка каршы шулай оештырылган яхшы яңалыклар алар көндәлек һәм игътибарны җәлеп итми, начар яңалыклар алар көндәлек игътибарны җәлеп итә. Шулай да сезнең сайт үтә дә позитив. Мин алай дип үгә әйтә алмас идем, чөнки негатив якларны да күрсәтергә тиешме журналист, күрсәтергә тиеш әлбәттә. Әмма дә ләкин менә кайвакыт арттыру китә, ниндидер хайп тоту дигән әйбер бар хәзер, шулай бит. Менә бу бигрәк тә күрсәтте безнең менә бу 11 май көнне булган кызганыч хәлләрдә, һәм бик күп матбугат чаралары да, пабликлар да, блогерлар да менә кирип киттеләр, менә шушы кара теманы дип әйтик инде бик теге җентекләп күрсәтергә. Мин бу яклы түгел, без моннан ваз кичтек, күрсәтмибез дидек, һәм безне иң шатландырганы укучыларыбыз бу эштә хупладылар, безнең яклы булдылар. Натан Ротшильд әйткән бит, кто владеет информацией, тот владеет миром. Информацияга дучар булган кеше белеп торганы дөнья белән идарә итә дигән шулай бит. Һәр вакытта да хәбәрдар булып торыгыз.
Безне шатландырып торыгыз, яңа бәйгеләр белән, яңа язмалар белән. Инде бүгенге көнегезне, иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм инде тагын бер кат тамашачыларга әйтеп китик бәйге турында бер-ике сүз белән. Әйе, әгәр дә караучыларыбыз аңламаган булсалар, нинди бәйге, шулай бит бу татар роликлары бәйгесе, төрле темага төшерелгән роликлар, һәм дә бөтен нечкәлекләрен аның белергә була бәйге.татар дигән сайтка кереп. Тәэсир дигән татар роликлары бәйгесе. Катнашыгыз. Кызыклы видео язмалар, кызыклы видеороликлар көтеп калабыз.